Исәнмесез турыдан туры эфирда Татарстан хәбәрләре, студияда Айгөл Бәдретдинова. Бүген программада. 100 еллыкка бүләккә яңа бина. Безнең тарафтан сезгә ярдәм киләчәктә дә булачак. Рәхмәт сезгә. Татарстанның дәүләт архивы бер гасырлык юбилеен ничек билгеләп үтте? Айзат Шаймарданов. Полицияга яңа бүлек Чулман буенда туристлык үзәге. Бу турыда Фәрүзә Мәҗитова. Телевидениенең киләчәге робот алып баручыларда гынамы? Hello, everyone. I'm an English artificial intelligence anchor. Бөтен дөнья телевидение көнендә фикерләрне Гөлназ Сайфетдинова туплады. Юлларда игътибарлы булырга кирәк, таеп егылу куркынычы бар. Местами хорошо, местами очень-очень неважно. Бу көннәрдә ничек кеше зыян күргән һәм таеп егылуда ничек сакланырга, бу хакта Нияз Рахман. Тарихның кыштырдавык битләрен цифрлы технологияләргә кадәр бер гасыр. Бүген Татарстанның дәүләт архивы юбилеен билгеләп үтә. Бу уңайдан Казанга Росархив башлыгын Андрей Артизов килде. Бүген Республика архивы Россиядә зурлыгы буенча да, фондта саклана торган әйберләр саны буенча да 4нче урында тора. 11нче гасырга караган сирәк документларга кадәр бар. Кайберләре янгыннан да исән кала. 100 елда архив үзе ничек үзгәрә? Айзат Шаймарданов репортажы. Тышкы яктан гадәти бер бина, эче уникаль дәүләт архивының яңа бинасы әле яз аенда гына төзи башлаганнар. Ул инде әзер диярлек. Бина әле өр-яңа, шуңа да стеллажлар буш диярлек. Үрнәккә менә берничә тартмачлар куелган, барлыгы биредә 500 мең данәдә архив материаллары сакланачак. Бина барда заманча, иркен һәм шул вакытта компакт. Менә шушы стеллажлар 9 метр биеклеккә кадәр җитә. Архив бинасын Рөстәм Миннеханов та карап чыга. Җәендә кышында монда температура 17-19 градус булачак, дымлылык 50%. Документлар сакланышы өчен иң уңай һава бу. Пожарные, мы еще не доделали пожарного, только из-за этого к концу года здание будет введено в эксплуатацию. Татарстан дәүләт архивы октябрь инкыйлабыннан соң бер ел узуга оештырыла. Бүген ул Россиядә иң бай архивларның берсе. Монда 7 миллион ярым нөсхә саклана. Әлеге күргәзмәдә нинди кыйммәтле документлар сакланганын күрергә мөмкин иде. Бу 15нче гасыр башында Мөхәммәд ханның Түрк султаны Мурат II-гә язган хаты, 16нчы гасырдагы Йолдызнамә китабында колхозларга җир бирү актлары да. Президент кулыннан төп бүләкне алган Людмила Горохова сәхнәгә менүгә микрофон сорап алды. Рөстәм Миннеханов белән бәйле хатирәләрне барлады ул. Мы подготовили маленькую брошюрочку. Эти документы мы показали и второму президенту. И вам очень понравилось тогда, помните? Людмила апа үзенең 49 ел гомерен архив эшенә багышлый. Ул вакытны һәм хәзерге чорны чагыштырып әйткәндә, вы знаете, вот мы начали работу. Без эшли башлаганда архивта җыелган пычракларны чистарта идек. Хәзер бөтенләй башка. Хәзер архив тартмаларда гына түгел, цифрлаштырыла. Эш катлаулы президент ярдәм булачагын ышандырды. Бәйрәм белән котлыйбыз. Матур итеп бәйрәмнәрне үткәрергә, матур үткәрергә безнең тарафтан сезгә ярдәм киләчәктә дә булачак. Рәхмәт сезгә. Архивная отрасль Республики Татарстан сегодня динамично развивается. Вы это знаете. Татарстанның архивы бүген үсештә, анда сакланган документлар саны буенча ул Россиядә 4нче урында бара. Соңгы елларда Татарстан президенты ярдәме белән архив материал яктан яңартылды. Бер гасырлык архив ахырдан чын бәйрәм белән дәвам итте. Театральләшкән тамаша, моңлы җырлар һәм вальс бию. Шушында ук минем шәҗәрәм һәм корпоратив архивы конкурсларына да нәтиҗә ясадылар. Айзат Шаймарданов, Андрей Сентальцев, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы. Белгечләр әйтүенчә, хәзер шундый заман җитте, хәтта социаль челтәрләрдәге мәгълүматны да дәүләт архивларына кертергә вакыт. Чөнки анда шактый күп материал тупланган. Бу турыдагы фикерләре белән белгечләр архив хезмәтенә багышланган махсус коуч-конференциядә уртаклашты. Нужно архивистам работать. Архив хезмәткәрләренә социаль челтәрләрдән алынган мәгълүматны ничек эшкәртергә, хәзер бу турыда уйланырга кирәк. Чөнки безнең чор турында киләсе буыннар өчен монда бай мирас тупланган. Бүген республикада 25 мең архив фонды бар, аларда 7 миллионнан артык документ саклана. Коуч-сессиягә Казанга Россиянең төрле төбәге һәм чит илләрдән йөзләгән архивариус җыела. Модераторы танылган журналист Максим Шевченко. Ул Татарстанның төрле халыклары милли традицияләрен саклау өлкәсендәге эшчәнлеген югары бәялый, аны күпләргә үрнәк итеп китерә. Мое сердце так стремится к Республике Татарстан.
Минем күңелем һәр вакыт Татарстанга омтыла, чөнки монда сүзләрне гамәлләре белән ныгыталар. Төрле халыкларның рухи мирасын саклауга җитди карыйлар. Уважение к другому говорящему на родном языке, видящему мир по-своему и одновременно живущему в союзе и гармонии с людьми, которые мыслят себя кто-то татарами, кто-то русскими, кто-то евреями, кто-то какими-то другими народами. Башка яңалыкларга күчәбез. Полициягә яңартылган бина Чулман буенда өр-яңа кино төшерү мәйданчыгы. Президент Рөстәм Миңнеханов бүген Лаеш районына сәфәр кылды һәм әлеге корылмаларны карады. Районның Казанга якын урнашуы хукук сакчыларына җаваплылык исти. Зөләйха күзләрен ача фильмы декорацияләрен туристлар үзәгенә әверелдергәч, эш тагында артырга мөмкин. Шундый үзәк булдыру тәкъдимен бүген президентка җиткерделәр. Здравствуйте, товарищи! Лаеш районның Эчке эшләр идарәсе бинасы яңарган. Капиталь төзекләндерүдән соң аны бүген президент карады. Лаеш башкалага терәлеп торучы район. Монда аэропорт, Казан Экспо үзәге урнашкан. Тәртип булырга тиеш. Тәртип саклар өчен шартлар кирәк, ди президент. Я уверен, что мы должны для работников органов внутренних дел создать все необходимые условия, чтобы вопросы безопасности были на самом высшем уровне. Полиция бинасы 40 ел элек төзелгән була. Ул чакта район буенча 50 хукук сакчысы эшләгән. Хәзер 3 тапкыр артык. Бинаны яңарту республика бюджетына 87 миллион сумга төшкән. Мы, коллеги, получили. Бүген безнең алда өр-яңа бина, монда барлык шартлар да булдырылган. Әлеге яңа мөмкинлекләр сезнең эш күрсәткечләрендә дә күренер дип өметләнәм. Монысы Сәмрух җирлегендәге артистлар. Зөләйха күзләрен ача фильмы декорацияләре Чулман буенда, Лаеш районында урнашкан. Аны да бүген президент карады. Товарищ президент, приветствуем вас в поселке Сәмрух. Комендант Иван Игнатов. Кинодагы герой Игнатов та шушы мәйданчыкта. Лазарет, ашхана, клуб, мунча, романда сурәтләнгән кебек төзелгән. Бу Ангара яры буенда агачтан салынган корылмаларның күренеше. Алар узган гасырның 30нчы елларында Казан Сибир юлында исән калган 7 кеше тырышлыгы белән күтәрелә. Шуңа да Сәмрух дип атала ул. Строения эти. Биналарның нигезе нык, субайлар кагып төзелгән. Лаеш районы хакимияте булышлыгы белән эшләнде. Су каланчасы да бар, причалны ясаганда гадәттән тышкалар министрлыгы хезмәткәрләре килеп суның тирәнлеген дә үлчәделәр. Киноның эше бетмәгән әле. Кайбер күренешләрен төшерер өчен Кремль урамын кардан чистартмый торачаклар. Перим белән Кукмара авылы кадрлары җитешми, анда барачаклар. Фильмның 3 сериясын төшерәсе калган, моның өчен кар яуганны көткәннәр. Февральдә төшереп тәмамлап, киләсе җәйгә бу урын туристларны кабул итәргә мөмкин. Мәйданчык буенча экскурсия уздыру мөмкинлеге карала. Президент белән шул хакта сүз барды. Это место уже стало центром притяжения. Бу урын үзенә тартып тора, монда күп кеше килергә тели, бездә моңарча алай зурдан кубып кино төшерелгәне юк иде. Шуңа да без бу урынны кино төшерү мирасы итеп сакламакчы булабыз. Чулман балыкчыларын да җәлеп итә. Алар өчен монда махсус ял итү урыны булдырырга планлаштырыла. Фәризә Мәҗитова, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Казан һәм Бигеш аэропортлары кем исемнәрен йөртер, танылган шәхесләрнең исемен сайлау 30 ноябрьгә кадәр дәвам итә. Тавышны төрлечә биреп була Великие имена.рф сайтында. Бу очракта социаль челтәрләрдә шәхси аккаунт аша теркәлергә кирәк. Бу ВКонтакте һәм Одноклассники сайтлары. Кайнар линия телефоны да шалтыратулар кабул итә. Шулай ук самолет бортында яки аэропортларда анкета тутырга була. Исегезгә төшерәбез, соңгы нәтиҗә буенча күпчелек Казан аэропортына Абдулла Тукай, Муса Җәлил һәм Андрей Туполев исемнәрен бирүне яклый. Бигеш аэропортына Николай Лимаев, Иван Шишкин, Дмитрий Менделеев һәм Салих Сайдашев. Узган көннәрдәге бызлы яңгыр башкала юлларын көзгедә ялтыратты, җәяүлеләрне травпунктларга китерде. Йыгылдым, уяндым, карасам, аякта гипс диюләре хак бүген. Машина юлларына кым сибелсә, тротуарлар һәм ишек алларының күпчелегендә куркыныч урыннар бар. Бүген Казанның бер пунктына гына 40 кеше мөрәҗәгать итә. Юлларда ничек сакланырга соң? Бу хакта Нияз Рахман. У меня нога сделала шпагат, поскользнулась. Зөлфия Галиуллина Мәскәү урамыннан барганда таеп егыла, хәтта күпмедер вакыт таш юл өстендә тора алмыйча интектем ди. Башта берни дә сизми ханым, бары тик бераздан гына авыртуны тоя башлагач кына 7нче хастаханәнең травмпунктына мөрәҗәгать итә. Посмотрела свою ногу. Мин бераздан утырырга мәҗбүр булдым, аякны карадым, ул авырта башлады. Хәлнең шактый мөшкел икәнен аңлап, хәзер монда килдем инде. Аякны рентгенга төшерделәр, нәтиҗәсен көтәм.
Сынуын өзі сынмаған, ләкин аяғына, соллығына зиян келген ханымның ғыммен көзгөшір табипларының ішін шақты арттыра. Тайып еғылышылар, евганешілер бұл күнлерді мұнда көбәйе. 18 числа с воскресенья. Шушы күнлерді қар яуы белән зыян көрүчеләр саны да бик нык артты. 18 ноябрь көненнән алып бүгенге көнгә кадәр барлыгы 35тән артык кеше мөрәҗәгать итте. Шуларның 10тән артыгында сыну, 20дән артыгында төрле дәрәҗәдәге тән җәрәхәтләре алу очраклары теркәлде. Тайып еғылышылар орасында үлкеннәр генә түгел, яшьләр дә бар ди табиблар. Хәзер юлларын иң куркыныч чагы көндезләрен температура плюска якын булса, төннәрен ныклап катыра. Машина юлларына кум һәм башка катнашмалар сәбәләре, әмма җәяүлеләр атлый торган урыннар күп очракта игътибарсыз кала. Мин менә әле генә егылдым. Бәхеткә үтеп баручылар булышты. Монда ком сибәргә кирәк, юлларны карарга. Должны быть очень внимательными на дорогах. Безнең үзебезгә дә игътибарлы булырга кирәк, дөрес урыннан йөрергә һәм шумый торган аяк киеме сайларга. Местами хорошо, местами очень-очень неважно. Урны белән бик әйбәт, ә менә кайбер җирләрдә юлларга игътибар җитеп бетми. Җаваплы хезмәтләр үз эшләрен яхшырак башкарсын иде. Ишек алларында юлларыбызга каткан икән, идарә итү компанияләренә мөрәҗәгать итәргә кирәк дип белгечләр, ә инде үзеңне андый-мондый хәлдән саклау өчен куркыныч көзге кебек ялтыраган урыннарны урап узарга кирәк. Егылу җиңел, тик кабаттан аякка басу гына аянычлы булырга мөмкин. Нияз Рахман, Ленар Гениатуллин, Александр Лобанов, Яңа гасыр каналы. Себердән Татарстанга таба көчле буран килә. Алдагы 2 көндә секундына 20 метр тизлектәге җил исеп, кар явачак. Татарстанның күпчелек районнарында буран көтелә дип фаразлый синоптиклар. Юлларда бозлавы, урыны белән кар кертләре, җайлап йөрегез, сак булыгыз. Күпер булырга тиешме юкмы? Гомум Россия халык фронт активистлары Тукай районындагы Шилнә елгасы аша салынган юлга игътибар иткәннәр. Әлеге кичү төзелештән калган чүп-чардан өелгән булып чыга. Олы Шилнә авылында яшәүчеләр төп күпер авария хәлендә булгач җәяү йөрү өчен булса да, бу юлны үз көчләре белән салган. Тик күпер авылның генераль планына кертелмәгән, шул сәбәпле кеше гомере өчен куркыныч булырга мөмкин. Халык фронты вәкилләре Татарстан экология һәм табигый байлыклар министрлыгына мөрәҗәгатеннән соң тикшерүшләр башланды. Сез Татарстан хәбәрләре тапшыруның төп чыгарылышын карыйсыз алдагы минутларда. Телевидениенең киләчәге робот алып баручыларда гынамы? Hello, everyone. I'm an English artificial intelligence anchor. Бөтен дөнья телевидение көнендә фикерләрне Гөлназ Сәйфетдинова туплады. Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбле премьерага әзерләнә. Бик җиңел булмады, чөнки икенче төрле техникумында Халкыбызның җырлы биюле мирасы белән Айгөл Бәдретдинова танышты. Бүген Татарстан президенты Кытай компаниясе делегациясе белән очрашты. Алар химия продукциясе һәм минераль ашламалар җитештерә. Рөстәм Миңнеханов билгеләп үткәнчә, Татарстан Кытай провинцияләре белән актив хезмәттәшлек итә. Кайбер компанияләр белән уртак икътисади проектлар бар. Мәсәлән, көнкүреш техникасын җитештерүче Хайр, мәгълүмати технологияләр буенча Huawei. Химия тармагы да Татарстан сәнәгатенең төп секторы, җитәкчелек минераль ашламалар өлкәсендә хезмәттәшлекне үстерү хакында сөйләште. Бер гаиләдә теш табибы, невролог, кардиолог һәм педиатр Казанда медицина хезмәткәрләре нәселен хөрмәтлиләр. Табиб һөнәренә тугры калучы гаиләләр Казанда 120гә якын. Әлеге вазифаны буыннан-буынга тапшырып килүчеләр арасында гомуми эш стажы 500 елга кадәр җиткән гаиләләр дә бар. Хәтта нәселләрендә 50гә кадәр табиблар булган династияләр очрый. Бу һөнәрне сайлауга бала чактан шул мөхиттә үсү, ата-ана тәрбиясе йогынты ясый диләр. Татарстан җыелма командасы Олимпикс мөмкинлекләре чикле кешеләр өчен һөнәри осталык милли чемпионатында катнаша. Ул Мәскәүнең ВДНХ күргәзмәләр залында уза. Чарада Россия президенты Владимир Путин җибәргән телеграмманы да укыдылар. Ул катнашучыларны сәламләп, ярышларда уңышлар һәм илһам килүен теләде. Сез миллионлаган Россия халкына үрнәк, диде Владимир Путин. Исегезгә төшерәбез, Татарстаннан Олимпикс чемпионатына 79 кеше китте. Шул исәптән экспертлар барлыгы 33 катнашучы, 24 компетенциядә яраша. Җиңүчеләр бер мәйданда бүген Казанның элемтә һәм мәгълүмати технологияләр техникумына WorldSkills буенча илнең төрле төбәкләрендә беренчелекне яулаган яшь осталар килде. Алар IT технологияләр буенча Россия күләм һәм дөнья чемпионатына әзерләнә. Анда буласы биремнәр әлегә сер булып кала. Павел Фадеев Әбу-Даби һәм Будапешт шәһәрләрендә узган дөнья һәм Европа чемпионатларында алдынгы урыннарны яулый. Хәзер ул робототехника буенча тәҗрибәле эксперт, киңәшләре белән башкаларга булыша. Беренчелекне яулаган егетләрне Казанда үтәчәк дөнья чемпионатына әзерли. Команданың максаты яңа робот җыю. Аның һәр сызымын инженер теркәп барырга тиеш. Соңыннан роботка биремнәр программасы кертелә. Россиянең төрле регионнарыннан килгән егетләр бүген бер-берсе белән танышты. Мәскәү
Мәскәүдән килгән Рамил Сөләйманов чемпионатка әзерлек буенча монда барлык шартларда тудырылган ди. Безгә яңа заданиялар бирделәр, яңа роботлар эшлибез. Мәгълүмат кабель челтәре компетенциясе иң авырларыннан санала. Иң мөһиме биредә барысында дөрес һәм җиренә җиткереп эшләү. Шулай ук җитезлек тә таләп ителә. Чемпионатта буласы биремнәр сер булып саклана. Шуңа да катнашучыларга икеләтә авыргарак туры килә. Ислам Нигъматуллин әле яңа гына Кытайдан Азия Skills чемпионатында беренче урынны алып кайтты. Ял итәргә вакыт юк ди, чөнки алда дөнья чемпионаты. Һәрбер катнашкан соревнованиедан опыт җыелып бара. Чөнки бу компетенциядә опыт бик күп кирәк, шулай төрле техникалар кулланыла. Элемтә һәм мәгълүмати технологиялар техникумы WorldSkills'та катнашучыларны әзерләү буенча Россиядә иң яхшылардан санала. Шулпан Касымова, Андерсон Дальцев, Яңа гасыр каналы. Бүген бөтен дөньяда телевидение көне. Беренче телевизор уйлап табылганнан алып, бүгенгә кадәр зәңгәр экраннар иң киң таралган мәгълүмат чыганагы булып кала. Технологияләр, эш алымнары үзгәрә, мәгълүматның үзенә ихтыяҗ арта. Без моны үзебезнең каналдагы үзгәрешләр аша да тоябыз. Телевидение киләчәге хакында бүген КФУда түгәрәк өстәл артында сөйләштеләр. Тамашачыны югалтмас өчен ничек эшләргә кирәк? Фикерләрне Гөлназ Сайфетдинова тыңлады. Эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студиядә Фәнис Камал Хәерликич. Hello, everyone. I'm an English artificial intelligence anchor. Беренче алып баручы белән икенчесе арасында нинди аерма күрәсез? Икенчесе робот. Кытай шундай тәүге алып баручыны сынады. Армый, юл сорамый, акча түләргә кирәкми, сафтан чыкмаса, тәүлек буе эшли ала. Телевидениенең киләчәге робот машиналарда диючеләр бар. Тик телевидениедә эшләүчеләр яхшы белә. Машина алыштыра алмый торган әйберләр дә бар. Вот он сидит, все хорошо в нем, да? Но Ул бик матур утыра, барды әйбәт, ләкин нинди генә технологияләр булмасын, тамашачыга җанлы кеше карарга тиеш. Видео, тавыш, хисләр, ишарәләр телевидениедән бит шул кирәк. Бездә видеога да хис кичерешләргә, җырмыңга да урын бар. Әйтик, Яңа гасыр, Планета Майдан яңа ачылган Шаян ТВ белән бергә тәүлегенә 72 сәгать эфирда. Планета дөнья татарларын флашласа, яңа кушылган Майдан күңел ачу, ял продуктларын тәкъдим итә. Шаян ТВ гомумән телевидениедәге тәҗрибәне генә түгел, балалар өчен иң заманча технологияләрне кулланып, яңа тапшырулар әзерли. Milli ruh булырга тиеш, milli культурабыз булырга тиеш, телебез сакланырга тиеш. Барыбер менә milli телевидение киләчәге ул милләтнең киләчәге белән бәйле. Технологияләр һәм кадрлар бу нисбәттән безнең канал алга карап эш итә. Телевидение татар телендә эшләрлек журналистларны быелдан югары журналистика мәктәбендә үз хисабына укыта башлады. Мы говорим о людях будущего. Киләчәктә журналистлар IT, социология, психология, аналитика тармагында эшли алырлык белгеч булырга тиеш. Аларны медиа инженерлар дип тә атарга була. Төрле этапта теләсә нинди мәсьәләне шиша алырлык кадрлар кирәк. Кадрлар бүген социаль челтәрдә дә эшли белергә тиеш, бер өлкә икенчесенә кымачауламый. Телевидение мисалында үзеңне анда тәкъдим итә белү кирәк тә. Телевидение бар, техник шикләре, финанс шикләре бар. Мәсәлән, үзеңне шулай торып телефонга төшереп чыгу күпме тора да, менә сез инде ничә кеше монда интервью аласыз. Шулай бит ничә кешегә хезмәт хакы түләргә кирәк. Оборудование башка, уты бар, суы бар дигән шикелле, бөтенләй башка. Иң кыю телевизион фикерләрне тормышка ашыру өчен бүген цифрлы технологияләр кирәк. Яңа гасыр шундый алгарышны яңа бинага күчүдән көтә. Ул каналның мөмкинлекләрен арттырачак. Сентябрьдә президент Тассырның 100 еллыгына ТНВның өй туе булачагына ишарәләде. Президент сказал, что быть новому зданию. Вот оно если будет, то заложены все эти высочайшие технологии. Роботлар вәгъдә итмибез, тик телеканал тамашачылары ихтыяҗына тугры калачак. Гөлназ Сайфетдинова, Александр Вальнов, Яңа гасыр каналы. Телевидение көне безнең хезмәттәшләрнең генә түгел, беренче чиратта тамашачыларның да бәйрәме. Бу көн белән барыгызны да котлыйбыз, безнең белән калыгыз. Тарих һәм замана сулышы бер биюдә. Татарстанның дәүләт җыр һәм бию ансамбле премьерага әзерләнә. Казан чаллы бөтен Россия тамашачысына алар халкыбыз мирасы дип аталган яңа программа күрсәтәчәк. Ике зур концертка дистәләгән халыкның милли биюләрен җыймакчылар. Без репетицияне күреп кенә калмадык, биюшләргә дә ярдык. Репетицияның иң кызган чагы ансамбль премьера номерын халыклар дуслыгын чагылдыручы төрле милләт биюләрен кабатлый. Менә егетләр ингуш биюләре белән кыздыра. Менә кызлар инде Кырым татарлары биюен үзләштергән. Кырым татарларында күбрәк инде өске як эшләй, куллар эшләй, мимика эшләй. Шуңа күрә костюм ябык, күңел белән, кул белән эшлибез. Менә шулай итеп Карелиядә, Петрозаводскида биеләр. Безнең хореографлар, репетиторлар отып алдылар, безгә өйрәттеләр. Бик җиңел булмады, чөнки икенче төрле техника монда.
сикергәләп кенә йөриләр. Кәҗәбәкәләр шикелле. Татарстан һәм Россия төбәкләре генә түгел, чит ил фольклоры да урын алган биредә гастрольләрдән өйрәнеп кайталар. Рус, башкорт, Кавказ, Кырым һәм әлбәттә үзебезнең татар биюләре. Монда иң мөһиме җитез хәрәкәтләр һәм яхшы кәеф. Казан тамашачысын да шулай бию дөньясына алып кирип китәргә вәгъдә итәләр. Быел ансамбльнең 80 еллыгы тагын берничә юбилей белән бергә туры килгән. Данлыклы җырчыбыз Роза Тимерхановның 100 еллыгына туры килде. Асгар Абдуллиннар, Кудусовларның 90 яшьләре, 95 яшьләре. Безнең данлыклы Венер Хасанның хәрмиясебезнең туган көнен үткәрәбез. Юбилей программасы халкыбыз мирасы дип атала. Концертлар 12 декабрь Камал театры, 14-се Ленин мәдәният йортында гөрләячәк. Алга таба чаллы, яңа елдан соң Мәскәү һәм чит төбәкләргә гастрольләр. Айгөл Бәдретдинова, Александр Лобанов, Яңа гасыр каналы. Әлеге сәгатькә шундый мәгълүмат, спорт яңалыкларын минем коллегам Илдар Сафиуллин җиткерер. Илдар, хәерле кич. Хәерле кич, Айгөл. Татарстан спортчыларының уңышлары ничегрәк? Безнең республикабыз егете ушу буенча дөнья күләмендәге ярыштан бер үзенә 2 медаль яулап кайтты. Искиткеч тәбрик итәбез аны. Тимер юл вокзалында аны без дә каршы алдык. Спорттагы бу һәм башка яңалыклар турында кыска рекламадан соң бездән аерылмагыз. Автоцентр марка Nissan к этой распродаже год готовился. Успей взять свой Nissan с выгодой до 350 тысяч рублей. Звони 4 пятерки 3 единицы. Дорогая, смотрите кино по-королевски. Со мной! А может, она по-деревенски хочет смотреть? Со мной! Не ссорьтесь, мальчики. Перед экраном все равны. Подключайтесь по акции «Народный премьер» и смотрите лучшие фильмы и сериалы мира по доступной цене. Рекомендация опытных телезрителей. Смотри, не переплачивай. Семечки от Мартина. Качество всегда на высоте. Фердус Тямаев сезне 21 ноябрь Чебоксар, 22 Түбән Новгород, 25 Мәскәү, 28 Оренбург шәһәрләрендә көтеп кала. Ул көн якынлаша. 22 декабрь. Пирамида. Халыкара татар җыры эстрада фестивале. Тагын бер адым. 5-196 196. Генераль партнер Татнефть компаниясе. Виталий ага продюсерлыгындагы кышкы мыңдар 2018 концертларын тәкъдим итә. Республикабызның шәһәр, районнарында яшәүче җыр-моң сөюче дусларыбызны искитмәле тамаша, онытылмаслык очрашу һәм бүләкләр көтә. Яшьләве 6+. 31 гыйнвар Ләйсән Хаҗиева барыгызны да Уникс районында узачак милли стильле концертына чакыра. Катнашалар Фирдус Тямаев, Гүзәл Уразова, Әнвәр Нургалиев, Гөлназ Сафарова, Резилә Әхмәтвалиева һәм башкалар. Ришат Тохфатуллин үзенең өр-яңа утсыз төтен дигән концерт программасы белән сезнең төбәктә 26 ноябрь Агыйдел, 27 Яңавыл, 28-29 ноябрь Нефтекама, 2 декабрь Мәләвез, 3 Стәрлетамак, 5 Орск, 6 Оренбург, 7 Абдуллина, 10-11 декабрь Түбәнкама, 13 Әтнә Күңгәр авылы, 14 декабрь Теләче, яшьчекләве 6+. 23 һәм 24 ноябрьдә Акбарс көрәш сараенда Татарстан Республикасы чемпионаты. Башлана иртәнге сәгать 9-да. Керү түләүсез. Көрәшчеләребез өчен җан атарга рәхим итегез. Кабатланмас, бердән-бер һәм сокландыргыч Татарстанның халык артисты Нәфкать Нигъматуллин 9 ноябрь Казанда Уникста очрашырбыз, дуслар. 9 ай ішінде мен тапшыруына 40-ка якын кеше килеп китте. Бу арнада без сезне Мәүлидә ханым белән таныштырырбыз. Бу мин тапшыру Яңа гасыр телеканалында мин Гөлназ Сәфәрова белән. Татарстанның 2 хоккей командасы кунакта җиңү яулады. Түбәнкамалар Екатеринбург базында автомобилистан өстен чыкты. Нәтиҗә Түбәнкамалар файдасына 6-2, Акбарслар Чиләбедә уңышка иреште.
Хуҗалар уенны көчле һөҗүмнәр белән башлый. Узакта үтми трактор хоккейчылары күпчелектә калды. Исәпне кунаклар ачып җибәрә. Бу һөҗүм Алексей Потапов тырышлыгы. Антон Ландер уңай мөмкинлектән уста файдаланып акбарсларны тагын бер адым алга чыгарды. Джастин Азеведо очрашуга ышанычлы җиңү ноктасын куя. Казан клубы 3-0 исәбе белән җиңү яулады. Иртәгә Зиннатулла Билетдинов уенчылары Магнитогорскида Металлург белән ярышачак. Ушу устасы Ильяс Хыснетдинов дөнья күләмендәге ярыштан 2 медаль яулап кайтты. Татарстан вәкилен Тимер юл вокзалында якыннары, дуслары һәм республиканың Ушу федерациясе вәкилләре каршы алды. Татарстан егете Мьянмада узган Ушу таулы буенча халыкара ярышта алтын һәм бронза медаль яулады. Бу спорт чарасыннан Россияләр барлыгы 4 медаль белән кайтты. 1 алтын, 2 көмеш һәм бронза. Подготовка была шикарная. Безнең әзерлек дәрәҗәсе бик яхшы иде. Ярышка кадәр 1 ай ярым Мәскәүдә шөгыльләндек. Анда без барлык үзенчәлекләрне исәпкә алдык. 80-дән артык кеше катнашты. Алар 21 илдән җыелган. Акбарс көрәш сараенда грек-рим көрәше буенча ярышлар төгәлләнде. Бу спорт чарасы тренер Мәгаз Сәхәбетдиновның якты истәлегенә багышланган. Үзләре яшь булса да җиңү тәмен бик яхшы аңлый әлеге спортчылар. Казанда узучы быелгы ярышның аерым әһәмияте бар. Монда җиңү яулаучылар Россиянең спорт мастер дигән исемгә ия була һәм яшьләр җыелма командасына чакырыла. Бу ярышта безнең Россия күләмендә 30 регионнан көрәшчеләр килде, 200-дән артык яшүсмерләр. Бу беренчедән инде безнең көрәшне үстерергә, үзара мөгамәләләр булдырырга һәм көрәшчеләргә үзенең осталыгын күрсәтергә бер дигән мөмкинлекләр. Мәгаз Сәхәбетдиновның якты истәлегенә багышланган турнир Казанда 5нче ел рәттән оештырыла. Монда катнашу һәм бигрәк тә җиңү яулау ул зур дәрәҗә. Әлегә менә шундый яңалыклар иде. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Исән сау булыгыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар, эфирда һава торышы чыгарылышы. Республикабызда һава шартлары бераз үзгәрә, тулырак кыска гына мәгълүматтан соң. Һава торышы чыгарылышының иганәчесе җыелмалы җиһаз ясаучы Данил Мастер. Сезнең үлчәмнәр буенча ясалган арзан бәягә сыйфатлы аш бүлмәсе телисезме? Данил Мастер сезнең теләкләрегезне чынга ашырыр. Ноябрь аенда 20% ташлама белән. Данил Мастер Казан шәһәре Восстание урамы 23-нче йорт. Телефон 2 167 166. Клиника Фармте. Радиоволновое лечение аденомы и простатита на израильском аппарате Термекс. Без боли, без операции. 292 66 77. Һава торышы чыгарылышның иганәчесе Фармте клиникасы. Термекс Израиль аппаратында авыртусыз һәм операциясыз аденома белән простатитны дәвалыйлар. Белешмәләр өчен телефон 292 66 77. Яндекс погода мәгълүматы буенча көн якын чыгышта карлы һәм болытлы 6 градуска кадәр салкын. Пәнҗешәмбе көнне болытлы һава торышы көтелә. Төнлә бераз кар явачак. Иртәнге һәм төнге сәгатьләрдә урыны белән кар бураны көтелә дип фаразлый синоптиклар. Төн якын чыгышта 4 градуска кадәр суык. Татарстанның төн ягы Әгерҗе, Мензелә, Менделеевскида җилле һәм карлы булачак. Температура -6 градус. Җомга көнне явым-төшемнәр кими, температура 1 градуска төшә. Урыны белән җил көтелә. Пәнҗешәмбе төн якын батыш, Арча, Кукмара, Балтачта да кар явачак. Температура үзгәрми. Көн якын батыш, Болгар, Буа, Чүпрәлдә иртән кар бураны көтелә. 4 градуска кадәр салкын. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Әлмәт, Мамадышта циклон тәэсирендә шулай ук явым-төшемнәр көтелә. Суыклардан соң яз да килмәй калмас диләр. Шуңа күрә җиһанда нинди генә һава торышы хөкем сөрсә дә, күңелдә һаман яз булсын иде. Шулай ук сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Доктор Ост медицина үзәге операциясыз һәм протезсыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблеманы хәл итүдә ярдәм итә. Заманча технологиялар ярдәмендә үз эшенең осталары сезгә тулы канлы тормышка кайтырга булышырлар. Артрит, артроз, бүсер, операция. Туктагыз, кискен чаралар кулланмагыз. Умыртка баганасы, буыннар авыртса, доктор Ост клиникасы белгечләренә мөрәҗәгать итегез. Монда тирә хәрәкәт аппаратының иң катлаулы авыруларын авыртусыз һәм операциясыз дәвалыйлар. Сәламәтлегегез өчен тәҗрибәле табиблар командасы җавап бирә. Заманча медицина җиһазлары белән дәвалау һәм комплекслы игътибар каралган. Безгә килегез. Бирдә сәламәт һәм тулы тормышка кайтырга бик җиңел булуына ышанырсыз. Мама – самый главный человек в жизни. Потребительский кооператив «Семейная копилка» в честь Дня матери объявляет акцию. Только с 21 по 23 ноября действует программа «Праздничная». 20% годовых сроком на 12 месяцев. А также дарим пайщикам приятные подарки. Подробности по телефону 843 239 17 36. Улица Чистопольская, 55.
Тапшырының иганишесе семейная копилка кулланучылар кооператива. Вакыт бара керемегез арта. Сезне Казан шәһәре Чиста юрама 55-нче йорт адресы буенча көтеп калалар. Белешмәләр өчен телефон 239 17 36. Башкалабыз Казанда кар явачак, 6 градуска кадәр салкын. Көнбатыштан уртача тизлектә җил, урыны белән көчәя. Атмосфера басымы теркемеш баганасының 743 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача тымлылыгы 86%. Көндезге сәгатьләрдә магнит давылы көтелә. Сәламәтлегезне саклагыз. 24 ноябрь көнне тантаналы бәйрәм Галамарт кибете ачыла. Бәйрәмне әзерләүчеләр сезнең өчен бәйгеләр, бүләкләр һәм артистлар чыгышын тәкъдим итә. Төп бүләк телевизор. Сезне 24 ноябрьдә 10-нан кичке 7-гә кадәр Футчика 90 адресы буенча Франц сәүдә һәм күңел ачу үзәгендә көтеп калалар. В Казани в торговом центре «Франт» открылся магазин «Галамарт». Выбор товара огромный, цены низкие. Спешите за покупками.